Башка темаларга күчәбез. Бала тормышында һәм үсешендә бишек җырларының әһәмияте бармы? Яңа бишек җыры бәйгесенә багышланган түгәрәк өстәл утырышында катнашучылар әнә шул сорауга җавап эзләде. Тулырак хәбәрчебез Динә Нәҗметдинова видеоязмасында. Әлеге бәйге онлайн форматта уздырыла. Катнашучылар бишек җырын үзләре иҗат итә. Быел 500 катнашучының иҗат җимешләре видео форматта электрон почтага килеп ирешкән. Бишек җыры конкурсын без бер уздырган идек инде. Бу яңа бишек җыры дип атадык. Нәрсә өчен элеккеге бишек җырлары бөтенесе Габдулла Тукайның шигырьләренә җырланыла торган бишек җырлары иде. Менә бүгенге без хәзерге шагыйрьләрне сүзләренә языла торган бишек җырларына конкурс игълан иттек. Катнашучылар шактый, хәтта Австралия, Эстония илләреннән дә бар. Моңарчы берничә түгәрәк өстәл табиб-психолог катнашу белән уздырыла. Галимнәр раслаганча, бишек җыры баланың физик сәламәтлегенә, акыл үсешенә мөһим йогынты ясый. Динә Нәҗметдинова, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.